Безнең киләсе спикерның вакыты керә. Ландыш ханым Латфуллина Мәскәүдә татар теле өчен җаваплы кеше дип әйтергә була. Чөнки Ландыш ханым ул Мәскәү дәүләт педагогия университетында укыта. Әдәби институтта алар татар теленнән рус теленә, рус теленнән татар теленә тәрҗемәчләр әзерлиләр. Шул ук вакытта ул югары икътисад мәктәбендә дә проектлар алып бара. Татар теле дәреслекләре авторы һәм гомумән укыту әсбаплары буенча эксперт. Ландыш ханым, сүзне сезгә бирәбез. Хәерле көннәр, дуслар, татар активистлары, шундай татар телебезгә ваемсыз булмаган яшьләр, хәерле көн барыгызга да. Мин Ландыш Латфуллина, менә Римма әйтеп киткәнчә, мин бүгенге көндә дә Мәскәү педагогика дәүләт университетының тел белеме кафедрасының доценты. Бу чарада катнашу әлбәттә минем өчен бик әһәмиятле. Кайсы җирләрдә татар теле өйрәнелә, нинди дәреслекләр чыга. Әлбәттә менә шулай без очрашып, аралашып, уртаклашып эшләсәк, әлбәттә бик яхшы булыр иде. Мин бу чараның иң олы спикеры булып исәпләнәм инде. Яшьләр белән эшләү хәзер бик кызыклы, бик миңа Рашат Якуповның да, Алия Минхаҗеваның да чыгышлары искиткеч ошады. Сезгә шулай татар теленә ваемсыз булмаганыгыз өчен, әлбәттә башка катнашучыларны да минем тыңлыйсым килә. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә бүгенге көндә татар теле Мәскәүдә ни дәрәҗәдә өйрәтелә. Мин әлбәттә үзем эшләгән урыннар хакында сөйләп китерим кыскача гына. Минем докладым фәнни түгел, шуңа күрә ул шундый бер хәбәрдар буларак кына яңгырап китер дип уйлыйм. Безнең менә тарихка әйләнеп кайтсак, татар теле Мәскәү педагогика дәүләт университетында бик югары дәрәҗәдә бер ара 2010-2010 соңгы чыгарылыш безнең 2015 елда булды. Андый вакыт булды бездә. Һәм без рус теле һәм әдәбияты өстәмә белгечлек буларак татар теле һәм әдәбияты дигән белгечләр 100дән артык рус теле һәм татар теле әдәбияты укытучылары әзерләп чыгардык. Ни өчен ул хәзер андый төркем эшләми? Теләүчеләр әзәйде. Ул бит инде безнең университет Мәскәүдә генә түгел, гомумән Россия күләмендә татар теле бүлекләренә керергә теләүче абитуриентлар саны бик нык әзәйде һәм сәгатьләр кыскартылу әлбәттә. Шунлыктан менә 2010 елдан Мәскәү педагогика дәүләт университетында бу төркем эшләми. Ләкин безгә шундый мөмкинчелек бирделәр һәм без Мәскәү педагогика дәүләт университетында 2 магистратура эшләдек. Ул берсе аның тюркская филология, Төрки филологиясе магистратурасын без әзерләп чыгардык. Мин аның җитәкчесе булдым. Һәм тюркская филология и культура дигән без магистратура юнәлешендә эшләп белгечлекләр әзерләп чыгардык. Икенче ләкин Мәскәү шуны истәп әйтәсем килә, татар телен өйрәнүчеләр Мәскәүдә күп дияргә дә була. Шуның өчен, моның өчен менә Рашат Якупов та әйтеп киткәнчә, безнең дәреслекләребез кызык булырга тиеш. Шулай бит кызыксындыра белү чараларын эшләү әле безнең менә укытучылар арасында да ул зур, шундый югары дәрәҗәдә түгел. Әлбәттә дәрес үткәрү өчен бер генә дәрес үткәрү дә ул күп әзерлек сорый. Кызыклы итеп дәресне үткәрү өчен әлбәттә ул күп әзерлек сорый.
Икенче һәм Мәскәү педагогика дәүләт университетында руслар арасында да без шундый төркемнәр оештырып, рус телен һәм татар телен менә чагыштырып, да контрастивная такая грамматика, сопоставительная грамматика дип шундый төркемнәр алып барабыз, ул проблемный группалар дип атала безнең. Һәм әлбәттә менә ике телне чагыштырып, фәнни дәрәҗәдә ике телне чагыштырып өйрәнергә теләүчеләр оештырсаң, теләүчеләр бар. Икенче безнең татар телен өйрәнү ноктасы Мәскәүдә ул литературный институт имени Максима Горького. Мин аларның исемнәрен рус телендә әйтәм инде. Һәм кафедра художественного перевода. Римма да әйтеп үтте. Әлбәттә, бүгенге көндә татар теленнән рус теленә тәрҗемәчеләр, безнең шундый классик әдәбиятыбызны тәрҗемә итү, ул бик мөһим сорау бүгенге көндә. Ул бик кирәкле эш. Һәм безнең бу төркемнәр зур булмаса да, бүгенге безнең икенче менә бу икенче төркем җыйдык. Анда студентлар күп булмаса да, быел безнең менә Аллага шөкер дип әйтәм, быел безнең тел белүче студентларыбыз килде Татарстаннан, телне яхшы белүче студентлар килде, һәм алар әлбәттә рус телендә начар белмиләр, аларның рус телләре дә бик яхшы. Без аларга зур өмет белән карыйбыз. Шундый күренекле тәрҗемәчеләр татар теленнән рус теленә шундый күренекле тәрҗемәчеләр булып чыгар дип уйлыйбыз. Һәм тагын бер татар телен, ул татарская текстология дип атала инде, ул магистерская программа Высшая школа экономикада мусульманские миры в России, история и культура дигән шундый юнәлеш. Мин анда татарская текстология алып барам. Әлбәттә, без текстларны анда этимологияга, текстларда инде лексикага, шулай ук грамматикага да, фонетикага да игътибар итеп, без менә суфизм темасына кагылышлы терминнарны, образларны менә соңгы вакытта шундый текстлар табып, безнең суфичылыкны, татар-төрки әсәрләренә игътибар итеп, суфизмнарны, шундый терминнарны өйрәнеп үттек. Анда татарская текстология дип атала ул проект. Кыскача итеп әйткәндә, татар телен әлбәттә Мәскәүдә дә ул шундый баскычлап өйрәнелергә тиеш бит инде. Ул балалар бакчасыннан шундый күперчек мәктәптән югары уку йортларына күчәргә тиеш. Югары уку йортларында телебезне өйрәнү бик әһәмиятле. Менә андый фикер, без үзебезнең телебездә гаиләдә сөйләшергә тиешбез. Гаиләдә сөйләшү ул җитә дигән фикерләр дә элек яңгырады, шулай бит. Менә бу татар теле сәгатьләрен кыскарткан вакытта. Ләкин бу һичшиксез дөрес түгел. Татар теле ул балалар бакчасында да, мәктәптә дә һәм югары уку йортларында да фәнни дәрәҗәдә дә өйрәнелергә тиеш. Мин үземнең кыскача гына шуны да әйтеп китәм, тәҗрибәдән чыгып инде. Үземнең татар теле дәреслегендә эшләп чыгардым. Ул хәзер икенче тапкыр басылып чыкты. Ул башлангыч курс, ул Питерда, Каро издательство Карода чыкты. Һәм аңа инде өстәмә буларак русско-татарский разговорник. Монда кыскача гына иң әһәмиятле грамматикага кагылышлы, иң әһәмиятле кагыйдәләр эшләнелсә, аларны ныгыту өчен кыскача күнегүләр бирелсә, биредә инде русско-татарский разговорник формасында шундый сүзлекчә дә чыгардым. Шундый сүзлекчә дә чыкты. Сез аны сайттан карый аласыз, теләгегез булганда. Минем шуның белән тәмам, сорауларыгызга җавап бирә алам, әлбәттә. Сорауларыгыз булса, бирегез. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Рәхәтләнеп тыңладым. Бераз каушадыгыз, әлбәттә. Мин Чөнки сез безнең көтеп алынган идегез, фикер идегез. Менә сез
әйттегез ни дип, балалар бакчаларында, мәктәптә апаны да Хәбибуллина Шакированы чыгыш ясарга, әмма ул риза булды, әмма соңыннан шәхси сәбәпләр аркасында килә алмады. Әлбәттә, бу Мәскәү картинасы тулырак булыр иде Роза апага килсә. Әлбәттә. Һәм Алсу Усманова, бик зур рәхмәт сезгә дип яза. Һәм Фәрхәттән тәкъдим татар теленең җирле халыкара бизнес һәм фәнни тикшеренүләрдә куллану темасы кызык булыр иде. Акча эшләү өчен файдалы ягы яки җәмгыять кирәкләренә хезмәт итүче практик коммуникатив корал буларак дип. Фәрхәт, бүген без синең соравыңа бу тәкъдимгә өлешчә булса да җавап бирәчәкбез, чөнки бүген татарча нәрсә хезмәт эзләү татар белгечләре өчен заказлар таба торган платформаның оештыручысы Айнурның чыгышы көтелә. Бәлки аңа ниндидер кызыксындырган сорауларыңны бирә алырсың. Һәм әлбәттә, бу бик яхшы тәкъдим, киләчәктә дә шулай дәвам итәрбез. Ландыш ханым, сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Тыңлаучылар, сорауларыгызны һаман да яза аласыз чатка. Әгәр без аңа бүген җавап алмасак та, ул чат барыбер миндә калачак, безнең папкада калачак. Без аларны барыбер эшкәртергә тырышырбыз.